Selam dostlar. Şayan TV kanalında балалар için bilim sınav meydançığı Akkal Battle topşuruğu başlana. Бүгінгі тапшыруға өз кішілерін, өз білімлерін сынарға деп Алсу һәм Салават келгендер. Selam dostlar. Selam. Хәлләрегез, кәйефләрегез? Аллаға шүкір. Әйдәгез әле, ойынны башлаганчы үзегез белән таныштырып китегез әле. Салават. Бүтінігізге сәлем. Минем исемім Салават, мин Мәжга шәһәрендән, миңа 16 яшь. Исәнсез, минем исемем Алсу. Мин Пермь шәһәреннән, мин рәсем белән шөгыльләнәм һәм мин 1-нче лицейда укыйм. Siz bizge milletimiz xəzinələrindən kildiniz deyə eşitdim, dürüstmü? Әйе. Qısqaça gana məni tanışdırıb uzunuz әле, нәрсә ул milletimiz xəzinələri? Милләтебез хәзинәләре ул татар лагере. Анарга киләләр балалар төрле регионнардан, аларында танышалар, һәм анда бик күңелле. Siz birinci tapırmı milletimiz xəzinələri? Yok, min milletimiz xəzinələrdə уже 8-ci tapdır. Ә мин 3-нче. Рәхмәт. Siz гомумән Татарстанда еш буласызмы? Siz кунаклар бит инде, ул дөрес аңлавымча. Әйе. Алайса, бүгенге ойын сезнең өчен бик кызыклы булачак. Дөрес җаваплар белмәсәгез дә, бик күп мәгълүмат үзегез белән алып китәчәксез. Бүгенге ойын Казан шәһәре белән бәйле булачак. Birinci turun кагыйдәләре белән таныштырып узам. Сорау яңгырауга siz чиратлап үзегезнең җавапларыгызны бәяләячәксез. 0-дан алып 10-га кадәр. Һәр сорауга җавап вариантлары бирелгән. Җавабыгыз дөрес булса, балл сезнең исәбегезгә. Юк икән, балл алына. Беренче турда барлыгы 3 сорау. Кагыйдәләр аңлашылды? Әйе. Кайса беренче сорауны укып узам. Казан шәһәренең гербында нинди хайван сурәтләнгән? Алсу, синнән башлыйбыз. Син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 7. 7 балл. Салават, син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 10. Исегездә тотыгыз. Җавап дөрес булмаса, балл алынмачак. Әйеме? Балларны кабул иттек. Беренче сорауны укыйм. Алсу, син җавап бирәсең. Казан шәһәренең гербында нинди хайван сурәтләнгән? Аю, эт, йылан, аждаһа, бөркет, болан. Алсу, син беренче булып җавап бирәсең. Казан шәһәреннән гербында сүрелгән йылан. Йылан. Җавап тәгаен. Әйе. Салават, синең җавап? Казан шәһәренең гербында сурәтләнгән йылан. Дөрес җавап. Казан шәһәренең гербында аждаһа тасвирланган. Кызганычка каршы, сез үзегез биргән баллар алына. 2018 елда Казанда нинди зур вакыйга булды? Бу сорауга беренче булып җавапны Салават бирәчәк. Салават, син үзеңнең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? Алсу, син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 5. 5. Баллар кабул ителде. Сорауны яңадан укыйм. 2018 елда Казанда нинди зур вакыйга булды? 17-нче Бөтендөнья җәйге универсиадасы, футбол буенча Бөтендөнья чемпионаты, Олимпия уеннары, эшче һөнәрләр буенча World Skills чемпионаты, су спорт төрләре буенча дөнья чемпионаты. Футбол буенча дөнья чемпионаты. Синең җавабың дөрес дип уйлыйсың. Әйе. Алсу, синең җавап ничек? Футбол уеннары. Футбол уеннары. Һәм дөрес җавап 2018 елда Казан шәһәрендә Бөтендөнья футбол чемпионаты булды. Афәрин, җавапларыгыз дөрес. Дуслар, сез Казан шәһәрендә кунакта бит инде. Әйе. Казандагы метрода йөргәнегез бармы? Әйе. Алайса, киләсе сорау нәкъ сезнең өчен. Өченче һәм беренче турның соңгы соравын укып узам. Хәзерге көндә Казан метросында ничә станция эшли? Алсу, син беренче булып җавап бирәсең һәм дөрес җавапка ничә балл куясың? 7. 7 балл. Салават, син ничә балл бирәсең? 8. 8 балл. Хәзерге көндә Казан метросында ничә станция эшли? Җаваплары 8, 11, 5, 6, 7, 10 станция. Алсу, синең җавап? Казан метросында 11 станция бар. Рәхмәт, җавабын кабул иттек. Салават, син ничә уйлыйсың? Казан метросында 11 станция эшли. Рәхмәт, җаваплар кабул ителде һәм дөрес җавап. Хәзерге көндә Казан метро станциясында 11 станция эшли. Афәрин, дуслар, җавабыгыз дөрес. Дуслар, без инде беренче турны тәмамладык. Алсу, Салават, Казан шәһәрендә ял итеп йөргәнегез булгандыр, әйме? Әйе. Булды. Кайсы җирдә күбрәк ошады?
Менә сезнең шикелле килгән кунакларга кайда йөрергә тәкъдим иттерегез? Казанның набережныйында. Набережныйда. Бауман. Бауман урамында, әйме? Ярый, сезгә алайса бик шат инде бездә. Әйе. Ярый, рәхмәт дуслар. Икенче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Катнашучыларга рәсемнәр тәкъдим ителә. Аларны танып әйтергә кирәк булачак. Һәр дөрес җавап өчен катнашучы исәбенә 5 балл языла. Бүген без сезнең белән Казанда урнашкан биналарны танырга тиеш булачакбыз. Сез әзерме? Әйе. Алайса, башлыйбыз. Салават, экранда нинди бина сүрәтләнгән? Бу Татнефть арена. Җавапны кабул иттек. Кызганычка каршы, синең җавап дөрес түгел. Алсу, син нәрсә дип җавап бирерсең? Мин белмим. Белмисең. Дөрес җавапны укыбызам. Казан арена. 2013 елда ачылган бу гаять зур бина үз эченә 45 меңнән артык кеше сыйдыра ала. Икенче рәсемгә күчәбез. Шулай ук Салават, син җавап бирәсең. Мин уйлыйм, бу Марҗани мәчете. Кызганычка каршы, Салават, җавабың дөрес түгел. Сорау көндәшкә күчә, экранда нәрсә сүрәтләнгән? Белмим. Белмисең? Кызганыч, җавап ишетелмәде, дөрес җавапны укыбызам. Экранда Солтан мәчете сүрәтләнгән. Тукай урамында урнашкан Солтан мәчете 1868 елда сәүдәгәр Җиһанша Усманов ярдәме белән төзелә. Алдагы сүрәткә күчәбез. Алсу, алдагы сүрәт синең өчен. Экранда нәрсә сүрәтләнгән? Монда сүрелгән ЗАГС Казан. Казан ЗАГС. Казан ЗАГСы, әйме? Әфәрин, дөрес. Экранда Казан гаилә үзәге сүрәтләнгән. Алдагы рәсемгә күчәбез. Экранда нәрсә сүрәтләнгән? Монда сүрелгән мәчет. Мәчет? Әйе. Тулырак җавап бирә аласыңмы, нинди мәчет? Хәзер юк, алайса сорау сиңа күчә, Салават. Марҗани мәчете. Кызганычка каршы, җавап дөрес түгел. Экранда Нурулла мәчете сүрәтләнгән. Ул Мәскәү урамында урнашкан. Төзүчеләре бер туган Юнусовлар. Дуслар, икенче турны тәмамладык. Өченче турда артык җавап сайларга кирәк. Шулай ук катнашучылар бу турда балларны үзләре сайлый. Җавап дөрес булса, балл алар исәбенә күчә. Ялгыш җавап биргән очракта балл алына. Өченче турда барлыгы 3 сорау. Максималь 30 балл җитә. Өченче турга беренче булып Салават, син җавап бирерсең. Беренче сорау. Казан ханнары. Син үзең дөрес җавабыңа ничә балл бирәсең? 2 балл, рәхмәт. Син Алсу ничә балл бирәсең? 2. 2. Рәхмәт, баллар кабул ителде. Казан ханнары. Сафа Гәрәй, Жан Гали, Үтәмеш Гәрәй, Мөхәммәд Әмин, Сәхиб Гәрәй, Илдус хан. Җангали. Жан Гали. Әйе. Син төгәл җавап бирәсең, әйме? Сорау көндәшкә күчә, шулай ук. Илдус хан. Илдус хан дип уйлыйсың, әйме? Әйе. Дөрес җавап Илдус хан. Әфәрин, Алсу, сиңа балл өстәлде. Кызганычка каршы, синең баллың кими. Һәйкәлләр. Алсу, син дөрес җавап канча балл бирәсең? 3. 3 балл кабул ителде. Салават, син 4. 4 балл. 3-4 балл. Баллар кабул ителде. Казанда урнашкан һәйкәлләр. Габдулла Тукай, Александр Пушкин, Федор Шаляпин, Ватан ана, Казан мәчете, Муса Җәлил. Ватан ана. Ватан ана. Ни өчен алай дип уйлыйсың? Чөнки Ватан ана ул Волгоградта тора була. Волгоградта тора була, Әйе. Алайса, Салават, синең дә җавап Ватан ана була, Әйе. Алайса, икегезнең дә җавап кабул ителде. Дөрес җавап Ватан ана. Әфәрин, дуслар, дөрес җавап бирдегез. Рәхмәт сезгә. Алдагы соңгы 3нче сорауга күчәбез. Казан шәһәрендә эшләүче театрлар. Бу сорауга ничә балл куясың? Дөрес җавапка. 6 балл. Син Алсу ничә балл бирәсең? 5. 5 балл. Казан шәһәрендә эшләүче театрлар. Галискар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры,
Керим Чинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Абдулла Алиш исемендәге Татар дәүләт драма театры, Василий Качалов исемендәге Рус зур драматик театр, Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры. Анда артык ул Василий Качалов исеме Рус зур драматик театры бу. Шоудан кабул иттек. Алсу, син нәрсә дип җавап бирәсең? Василий Качалов исемендә Рус зур театры ята. Бауман урамында Качалов исемендәге зур драматик театры урнашкан. Ә дөрес җавап Абдулла Алиш исемендәге Татар дәүләт драма театры. Мондый театр бездә юк. Дуслар, без сезнең белән 3нче турны тәмамладык. Һәм кемнең җиңүче икәнен без 4нче турда беләчәкбез. Сез 4нче турга әзерме? Әйе. Алайса, башлыйбыз. Дүртенче турның кагыйдәләре белән таныштырам. Һәрбер уенчыга 10 сорау әзерләнгән. Дөрес җавап өчен 1 балл өстәлә. Кагыйдәләр аңлашылды? Әйе. Алайса, Салават, Салаваттан башлап китәбез. Алайса, Алсу 4нче турны синнән башлыйбыз. Син әзер? Әйе. Киттек. Игътибар белән тыңла. Беренче сорау. Казан нинди республиканың баш каласы? Татарстан. Дөрес. Икенче сорау. Шәһәрнең үзәгендә урнашкан авыш манара. Белмим. Сөембикә манарасы. Казанда Бауман урамында кайсы шәхескә һәйкәл куелган? Белмим. Федор Шаляпинга. Алдагы сорау. Шәһәр көне кайчан билгеләнеп үтелә Казанда? 30 август. Әлбәттә дөрес. Афәрин, алдагы сорау. Шәһәр үзәгендә урнашкан күл. Казанка. Или Акул. Кабан күле. Афәрин, Кабан күле. Алдагы сорау. Парусны хәтерләткән театр бинасы. Камал театры булды. Афәрин. Казан хоккей командасы. Акбарс. Дөрес. Алдагы сорау. Казан ничә административ районга бүленгән? Белмим. 7 административ районга бүленгән. Эй, Казан, нурлы Казан, моңлы Казан. Бу еллар нинди шигырьдән? Белмим. Бу еллар Габдулла Тукайның Парад шигыреннән. 10нчы һәм соңгы сорау. Казанда йөрүче күпчелек автобуслар нинди төстә? Кызыл. Әлбәттә дөрес. Алсу, син 6 сорауга дөрес җавап бирдең. Рәхмәт сиңа. Салават, син сорауларга җавап бирергә әзерме? Әйе. Алайса киттек. Беренче сорау. Казан уртасында нәрсә? Елга. Казан уртасында З. Блин, шулаган. Алдагы сорау. Казан Кремле территориясында урнашкан иң төп мәчет. Кул Шариф. Афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Казанда опера һәм балет театры кем исемен йөртә? Бүген бу сорауга кабул. Галяскар Камал. Кызганычлы каршы дөрес түгел, дөрес җавап. Муса Җәлил. Җәлил театры. Шәһәр нинди елга буенда урнашкан? Идел. Афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Кайсы һәйкәлнең корсагын сыйпасаң, теләк чынга аша диләр? Белмим. Казан уртасында мәче һәйкәле урнашкан. Аның корсагын сыйпасаң, теләкләрең чынга аша диләр. Шәһәр үзәгендә урнашкан Хан сараен хәтерләткән балалар театры бинасы. Әкият театры. Әкият Курчак театры. Афәрин, җавабың дөрес. Казан футбол командасы. Бу сорау сиңа җиңел булырга тиеш. Мин футбол белән шөгыльләнмим. Шуңа күрә мин белмим. Кызганыч, Казанның футбол командасы Рубин. Казан мэры. Метшин. Сөрмәчен, әйе, афәрин, дөрес. Алдагы сорау. Нәкъ Казан артында бардыр. Ди бер авыл Кырлай диләр. Тавыклар җырлаганда җырлай диләр. Кем авторы бу юлларның? Бу әкият юлларының авторы Габдулла Тукай. Нинди әкияттән икән әйтсәң? Шүрәле дигән әкияттән. Әлбәттә дөрес. Афәрин. Һәм соңгы 10нчы сорау. Казан Россиянең нәрсә буенча баш каласы? Казанмы? Спорт чаралары буенча. Афәрин, әлбәттә спорт чаралары буенча. Салават,
4-нче турга син 6 балл җыйдың. Рәхмәт, дуслар, бүген сезнең белән уйнау бик күңелле булды. Сезгә дә күңелле булгандыр дип уйлыйм. Әйе. Әйе. Казан турында, Казан шәһәре турында бик күп мәгълүмат алгансыздыр. Һәм бездән Казаннан Пермь һәм Можга якларына бик зур ялкынлы сәлам. Сезнең уйынга бик зур рәхмәт. Үзегезгә катнашу өчен үзегезгә бик зур рәхмәт. Кунакка көтәбез. Ярый, сау булыгыз. Сау булыгыз. Минергә бик ошады Шаян студиясы, монда кешеләр студиялары, бик ошады студия звукозаписи, һәм Казанда бик матур, әйбәт, ул да ошады. Рәхмәт. Минем Шаян ТВ командасына бик зур рәхмәт әйтәсе килә, шундый күңелле уенга чакырган өчен.